Исенсев авыл җирлеге үзенә 7 авылны берләштерә. Тотбүләр мәдәният йортында үткән җыенга авыл халкы бердәм булып килгән. Узган ел авыл җирлегендә иң күп төзекләндерү эшләре башкарылу белән тарихка кирип калган. Саклап авыллар халкы җыелгач, безгә зиярат кыймасы кирәк. Зиярат кыймасына хотя бы материал алыйк әле дигәчтен. Шуңа мин ризалаштым. Һәм инде бүгенге көндә уже үзара салынган мәктәпкә киләләр, анысы. Һәм бу эшне эшләячәкләр. Узган ел җыелган үзара салым средстволары Марибүләр һәм Яңа Сәеттә су трубалары яңартуга, Тотбүләрдә юл ремонтлауга, янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү, урамнарны яктыртуга, чүп үләннәрен чабуга тотылган. Су белән проблемалар тулысынча диярлек хәл ителгән. Мин бу җыелышка ел саен киләм, калганымда чыгышында яшәдем бар. Барысыннан да канәгать долларыбыз бар, ошарыбыз бар. Ватнага чакыр. Пекелә инде күмәгән müziklerimiz var, mekteplerimiz var, kulüplerimiz var. Bir yanlı yerde yok, fakat barışı da çeşitli Allah'a emanet. Йолаларны, гореф-гадәтләрне саклап, дус тату яшәүче Марибүләр авылы халкының хәл торышы белән Мари иҗтимагый совет рәисе Әнисә Изибаева таныштырды. Быел җыелган үзара салым акчасына зиратны койма белән әйләндереп алырга, паркның тирә-ягын тәртипләргә, обелискта ветераннар исемлеген яңартырга уйлыйлар. Үзенә 4 авылны берләштергән Үрәзмәт авыл җирлеге җыены мәдәният йортында үтте. Соңгы елларда җирлек зур үзгәрешләр кичерә. Биредә мегаферма эшли, 2 авылга асфальт юл салынган. Демографик хәл монда да куандырмый. 5 ел эчендә 4 авыл 73 кешегә кимегән. Быел 1000-нән алып 3000 сумга кадәр үзара салым җыярга килешкәннәр. Су системасын ремонтлау, зиратларны карап тоту, Бүләк авылының 300 еллыгын зурлап билгеләп тоту планга кертелгән. Авылда яшәү үзе бер бәхет. Олы кешегә, яшьләргә һәр әйбәтлек, әбезгә авыл кешесенә, олы кешегә авыл әйбәт. Бар мөмкинлекләр дә бар, Аллаһка шөкер. Магазиныбыз эшләп тора. Магазинга кирсәң, нәрсә телисең? Барсы да бар. Әгәр дә булмаса, заказ бирәс, икенче кайтканда алып кайтып бирәләр. Рәхмәт. Халыкны авыл эчендә ташландык хәлгә килгән урыннарның ямьсезлеге борчый. Җыенда бергәләп бу мәсьәләне дә хәл итәргә килешенде. Салымга кертеп булмас микән дименде будка, менә зиярат будкасы инде без аны үзебез генә җырып чыгарды түгел. Безнең инде анда алган приборлар да, атрибутлар да сөеш алмый. Зур инвесторлар авылларның яшәешенә уңай йогынты ясар. Халык та эшле булыр, эш булган урында яшьләр дә авылны яшәтер. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.